والسلام على نبينا محمد وعلى صحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Менә Мухаммад пәйгамбәр сәлламның сүзләре бар безнең хадислар дип атала инде. Аллаһ Тәгаләнең сүзләре бар Коръән. Инде Аллаһ Тәгалә Коръән дип атала. Без инде шушы ике нигезгә нигезләнеп гыйлем алабыз. Менә без ике чыганак бар. Коръән Аллаһ Тәгаләнең сүзләре индеме? Һәм хадислар дип атала Мухаммад пәйгамбәр сәлламның сүзләре инде. Менә шушы Коръәннән сүзләрен алып сезгә сөйләшәкмен иншалла вагазны. Һәм Мухаммад пәйгамбәр сәлламның хадисләрен алып сезгә вагазны сөйләшәкмен иншалла инде. Инде Мухаммад пәйгамбәр сәллам әйтте, менә Аллаһ Тәгаләнең йортында кешеләр җыелалар икән ди. Кемне Аллаһ Тәгаләне искә төшерергә. Анда фәрештәләр иңәләр ди. Һәм кешегә күңелгә ул вакытта тынычлык иңә ди. Менә без монда җыелдык, бит инде Аллаһ Тәгаләне искә төшерергә вагазланабыз, әлхәмдүлилләh. Аллаһ Тәгалә безнең күңелләребезгә инде тынычлык салса иде. Гыйлемнәребезне артырса иде, Раббана Раббана зидна гыйлман нафиган, безгә файдалы гыйлемне өстә, я Раббана. Бүген инде вагазыбызны гомумән общий сөйләсе килә. Менә монда инде иратлар килде, апалар килде. Сез бит инде монда килдегез, нәрсәдер өмет итеп инде. Гыйлем алам дип инде. Гыйлемне без ничек алабыз? Менә Мухаммад пәйгамбәр сәллам әйтте, кемдә кем Аллаһ Тәгаләнең йортына килеп гыйлем алып китә икән ди. Аңар беләсезме нинди савап була? Белмисезме, ишкән юкмы бу хадисне? Хаҗ савабы була ди. Әс түгел. Хаҗга барырга кирәк. Акча җыярга кирәк. 420 мең иң кимендән дип әйтәбез индеме? Анда бер ай яшәргә кирәк барып, анда үтәргә кирәк. Шулай бит. Монда без гыйлем алып, хаҗ сабын алып кайта алабыз иншалла. Әлбәттә бу хаҗны алыштырмый. Хаҗны алыштырмый, но аның сабын алабыз. Тагын хаҗ сабын алып була беләсезме ничек? Бу иратларга күбрәк касаться итә инде. Мухаммад пәйгамбәр сәллам әйтә, кемдә кем мәчеткә килеп Аллаһ Тәгаләнең йортына индеме? Җәмәгать намазына катнаша икән ди. Хаҗ сабын ала ди. Хатын-кыз тагын ничек хаҗ сабын ала? Әгәр дә сез үзегезнең иратларыгызны өндәп мәчеткә җибәрәсез икән, сезгә дә хаҗ сабы була иншалла. Чөнки Мухаммад пәйгамбәр сәллам әйтте, кемдә кем яхшылыкка өндәде икән, шушы юлда кеше барды икән, шушы юлда икән име, сезгә дә шул хәтле савап була ди. Әгәр дә сез яхшылыкка юлны ачсагыз. Ягъни без монда килдек Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, савап алыр өчен. Әлбәттә, савап күзгә күренмәй бит инде ул, име? Күзгә күренмәгәч, күп кеше савабын кадерен белми. Савабның кадерен белми. Сезгә Назир абый ишетеләме? Назир абый ишетеләме сезгә? Ишетелә. Әлхәмдүлилләh. Юк дигәннән нитәләр, ниткәш башкач аддава сәйтәдер. Хәзер нормально? Әлхәмдүлилләh. Рәхмәт. Мин сезнең өчен кайгырам инде. Сөйләүче ул сөйләр дигән инде. Самый главный тыңлаучыга керсен инде ул. Бу инде вагазны беренче үземгә сөйлим инде, аннары сезгә сөйлим. Вагазланырга дип инде. Чөнки гыйлемне биргән саен гыйлем арта дигән инде. Менә гыйлем акча белән чагыштырганда, акчаны биргән саен кисәдә кими бит, име? Иллә нәмәгәр садакадан башка дип килә инде. Но гыйлемне биргән саен гыйлем өстәлә. Менә шуның белән гыйлем акча белән аерыла икән. Менә бу савап дигәндә савабын кадерен кеше белми ни өчен? Чөнки ул күзгә күренми. Савапны теге кулга тотып булмый аны. Менә акчаны тотып була бит инде. Мәсәлән, кеше бит инде эшкә урнаша, колхозга урнаша, колхозда мөмкин дә инде анда күпме 20 мең алалар, 40 мең алучылар да бар. Айның ахырында зарплата бирәләр. Шушы зарплата карап кеше тагын күбрәк дәртләнеп эшли, шулай бит инде. Кемдер инде Северга китә, анда 100 мең эшли.
Анда даже риза кечкенә генә будкада яшәргә, семьяны калдырып, ни өчен? Акча өчен. 200 мең өчен, 100 мең өчен инде. Без монда киләбез. Аллаһ ризалыгы өчен, савап өчен инде. Менә намаз укыдың, безгә бит инде савап күренми. Кешегә бит инде акчаны тыкмыйлар бит инде аның өчен бит инде. Шулай бит. Намаз укыган өчен 1000 бирсәләр бер намазга. Бөтен кеше намазга басар. 1000 булса да. Но Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи әйтте, хадистә килә, кабергә кергәч, валюта үзгәрә икән. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи әйтте, мәйтне 3 нәрсә озатады. Икесе кире кайтады, берсе аны белән китәде. Мәйтне нәрсә озатады диде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи әйтте, мәйтне озата. Аны семьясы, гаиләсе диде. Мәйтне озата аның малы диде. Мәйтне озата аның гамәлләре диде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи әйтте. Икесе кире кайта. Малы озата да, но кире кайта. Аның белән кирә алмый. Но бу көндә мин ишеткәнем теге шигәннәрне машина белән күмәләр дип. Аларның шундый традиция бар инде. Но мәйткә ул ярдәм итәме? Ярдәм итми. Аңар машина кирәк түгел анда уже. Машина бу дөнья өчен кирәк. Мал бу дөнья өчен кирәк. Аны зата семьясы. Семья кемнең керәсе килә аның белән бергә? Берәнин баласын керәсе киләме? Тегендә хәбәргә аның белән бергә ятасы килмиме? Берсе дә ятасы килми анда. Кире кайтып китә бит инде, шулай бит. Аның белән бергә нәрсә китә дие? Мәйт белән гамәлләре китә дие. Шуның өчен без бу дөньяда акча, мал кирәк, валюта да кирәк, доллар да кирәк. Ана кабергә керә, валюта керми. Кабергә нәрсә керә? Безнең гамәлләребез керә. Яисә изгелекләр керә ди, яисә гунахлар керә ди. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи әйтте инде. Шуның өчен без монда киләбез. Савап өчен. Савап өчен килсәк, без ихласлыкны без күрсәтәбез. Аллаһ ризалыгы өчен. Менә ихласлы дигән сүз, ихлас, Аллаһ ризалыгы өчен. Нәрсә дигән сүз бу? Аллаһ Тәгалә минем белән разый булсын дип, Аллаһ Тәгалә миңа аны өчен теге дөньяда әҗр савапларын бирсен дип, без изге гамәлләрен кылабыз. Именно бу Аллаһ ризалыгы өчен, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен. Ул безгә дәрт бирә, ул безгә мотивация бирә. Тагын да катырак тырыша башлыйбыз Аллаһ ризалыгы өчен дисәк. Шуның өчен галимнар әйтәләр, һәрбер гамәл алдыннан кирәк ният кылар Аллаһ ризалыгы өчен. Һәрбер гамәл алдыннан. Барабыз зиратны җыштырырга. Халык бара. И күп кеше ана минәсә Аллаһ ризалыгы өчен. Ва саннан кеше анамагач, анда бара менә теге мине нәрсәле танкыйтламасыннар дип инде. Менә күрше барды, мин дә бармадым дип әйтмәсеннәр дип. Менә андый ният белән барса, Аллаһ сакласын, Аллаһ аны кабул итми шул. Кирәк аны Аллаһ ризалыгы өчен барырга. Те кеше өчен түгел. Кеше минем турымда нәрсә әйтер дип уйлау түгел, Аллаһ ризалыгы өчен. Менә мәсәлән, мәчеттә монда имамнар бар эшлиләр. Мәчеттә монда уборщиклар бар инде эшләр име. Монда пылесос белән иткәндә ният кылырга кирәк Аллаһ ризалыгы өчен. Беләсезме, күпме савап була ул? Без аны белмибез, ул турында мин хадисләрне белмим, күпме савап була, әлбәттә. Но хадис килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи вакытында Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи мәчетне караучы булды бер, җыштыручы булды. Бер кинәт кенә ул вафат булды. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи вафат булганын сизмәде күпмедер вакыт. Бер вакыт мәчеткә керә, әйтә куя теге мәчетне җыштыручы ди. Ничек син белмисеңме ди? Ул да бит инде ул, вафат булды бит инде ул. Күпмедер вакыт үткән булган инде. Бер аймы истәтүгел инде ул хадисне. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи нишәп миңа әйтмәдегез ди. Аңар шушы хәбәрне ишеткәч барада шушы кабер янына аны өчен дуга кыла. Пәйгамбәр Аллаһ Тәгаләне ишесе иң самый якын бәндә Аллаһ Тәгаләгә шушы кеше өчен дуга кыла. Уйлап карагыз, мәчетне җыштыручының савабы күпме була? Нинди Аллаһ кашында дәрәҗәсе нинди зур. Әле бу мәчетне җыштыручы гына кем хезмәт итә мәчеткә имам булып,
муадзин булып, аның күпме дәрәҗәсе, аның күпме савабы була. Менә муадзин турында әйтәсе килә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисләре килә. Азан әйткәндә ди муадзин әйме? Күпме кешеләр аны ишетә, күпме җиннәр ишетә, күпме фәрештәләр аны ишетә азанны. Күпме үсемлекләр ишетә, күпме хайваннар ишетә аның азан әйткәнен. Кыямәт көнендә ди аны өчен шаһид булачак ди. Менә фулан кеше азан әйтте, фулан кеше азан әйтте дип. Азан әйткән вакытында ди шайтан ди ерак кача ди, арттан һава чыгарып ди. Уйлап карагыз. И кача ерак кайда азан ишетми, шунда хәтле кача дип килә хадистә инде. Беләсезме, муадзин күпме савабы була? Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, муадзин савабы ди. Ул бит инде муадзин намазга чакыра, шулай бит. Менә монда күпме намазга катнашты кешеләр без хәзер. Менә күпме ират, күпме хатын-кыз. Безгә күпме савап языла шуның өчен. Муадзин ди күпме савап ала. Шушы намаз укучыларның савабын алып китә. Һәм беркемдә дә савабы кимеми дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. Менә монда 30 кеше булса, 30 кешенең намазын савабын муадзин ала икән. Һәм беркемдә дә савабы кимеми. Хатта Умар бин Хаттаб радиллаһу анху, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи иң якын сахабалардан берсе, шундый сүзләр әйткән булган икән. Әгәр дә мин имам булмасам ди, ягъни ул имам булган, имам да булган, һәм ул эмир да булган, мусламаннарның җитәкчесе булган. Әгәр дә мин мусламаннарның җитәкчесе булмасам ди, мин муадзин булырым дип әйткән. Сахабалар шушы сүзне ишетеп, алар кайгырганнар, һәр битине муадзин бөтен савапны алып бетерә. Безгә шул хәтле савап ничек эшләргә? Менә алар ничек нәрсә турында уйлаган? Без обычно уйлыйбыз, күбрәк акча эшләргә, алар ничек күбрәк савапны эшләргә уйлаганнар икән сахабалар. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, сез дә муадзин артыннан иштән ди кабатлагыз ди. Сезгә дә нәкъ шулык савап булыр диде, иншалла. Ягъни без телибезме менә 30 кешенең намазын савабын алырга? Муадзин артыннан иштән кабатлап барга кирәк икән. Андары хайя галя сола дип әйткәндә, ла хавла ва ла куата илля билlah дип әйтергә кирәк безгә. Хайя галя фалах дип әйткәндә, ла хавла ва ла куата илля билlah дип әйтергә кирәк безгә. Менә шушы сүзләр урынына инде. И безгә дә шул хәле савап булыр иншаллах. Менә шуның өчен телибез икән күбрәк савап алырга, монда кирәк мәчеткә гыйлем алырга килергә. Монда кирәк мәчеткә җәмәгать намазына катнашырга. Муадзин артыннан каватларга сүзләрен. Менә күпме савап безгә була иншаллах. Аллаһ субханаһу ва тааля безне баракка китерде ни өчен дигәндә, Аллаһ Таала Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма халaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Мин җиннәрне һәм кешеләрне бар кылдым ди, миңа гыйбадат кылсаннар өчен генә ди. Куръан, күбрәк Куръан укырга кирәк безгә. Нәрсә дип Аллаһ Таала әйтә, безне ни өчен бар кылды? Гыйбадат өчен икән. Гыйбадат нәрсә ул? Гыйбадат Аллаһ Таала ризалыгы өчен эшләнгән изге гамәл һәм ул шаригатта булса дигән инде. Ягъни Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи шушы гамәлне кылган булса, син шушы гамәлне кыласың Аллаһ ризалыгы өчен. Ул вакытта син савап эшләгән буласың, син вакытта ихласлык буласың, ул вакытта Аллаһ Таала сине кабул итә, ул вакытта син Аллаһка гыйбадат кылган буласың иншаллах. Гыйбадатның төрләре нинди? Килә 5 вакыт намаз. Беренче килә әлбәттә шаһадат ла илаха илlalloh Мөхәммәд расулуллаһ намаз. Анда Рамазан айны ураза тоту ди Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте. Анда мөмкинчелек булса кешенең хаҗ кылу ди, анда закатын түләү ди. Менә бу ислам диненең нигезе. Кем шушы ислам диненең нигезен үти икән, ул җмакка керә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, кемдә кем кыямәт көненә ди, намазлар белән килә икән ди, Аллаһ Таала шушы кешене җмакка кертергә ди вәгъдә кыла ди. Намаз алып килмәй икән ди, вәгъдә кылмый ди. Тиле җмакка кертә ди, тиле тамакка кертә ди. Менә без җмакка керәсебез килә икән, намазга басарга кирәк икән, намаз укырга кирәк икән. Ул вакытта Аллаһ Таала безне теге дөньяда баргач җмаклы итәчәк иншаллах, җәннәт итәчәк.
Эш ул вакытта нишәргә? Алла Тәгалә бит инде гыйбадәт өчен безне барга китерде. Безнең эшкә барасы бар. Әгәр дә кем 5 вакыт намаз укый икән, Рамазан айында ураза тота икән, һәм эшкә бара, халал эшкә. Халал эшкә барса, анысы да аның гыйбадәт булып санала икән. Беренче урында намаз тора, эш түгел. Мәсәлән, намаз вакыты җитте икән, эштән туктарга кирәк, намаз укып алырга кирәк. Андары дәвам ит, пожалуйста, эшеңне эшлә. Но намаз вакыты җитте, беренче урында тора намаз ал. Чөнки син эш өчен дөньяга барырга килмәдең. Аллаһ Тәгалә безне дөньяга эш өчен барырга китермәде, гыйбадәт өчен барырга китерде. Эш кирәк, әлбәттә, но беренче урында намаз тора. Эш кирәк, но андары ураза тора, Рамазан айында тоту. Эш кирәк, но хаҗда кылырга кирәк. Аллаһ Тәгалә безгә аны боерды. Именно монда шушы китапның авторы әйтә, күп кешеләр дие, шушы нимәттән мәхрүм кала дие. Диннән мәхрүм кала дие. Уйлап карагыз. Әгәр дә кеше шушы намаздан мәхрүм калса, уразадан, диннән мәхрүм калса, ул җимактан мәхрүм кала дигән сүз. Ул дөньяда бәхетсез дигән сүз. Бәхет Аллаһның кулында. Менә халыкта безнең авылда инде шундый гадәт бар, мәйет үлгәч, мәйет аян тоталар да, или кемдер маш тотмый, әйтәләр, бәхетне алып китмә инде дип. Кабут ул мәйет бәхет безгә бирде. Бәхет Аллаһның кулында, мәйтнең кулында түгел. Мәйет безнең бәхетне алып китә алмый. Ничек без бәхетле була алабыз? Аллаһка якынайган саен. Бер адым ясадың Аллаһка, Аллаһ сиңа 10 адым ясыйм ди. Әгәр дә миңа җәү килсәгез, чабып килермен ди, йөгереп килермен ди, йөгереп килсәгез, очып килермен ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, Кутси хадистә. Димәк, әгәр дә без бәхетле буласыбыз килә икән ике дөньяда, Аллаһка адымнар ясарга кирәк икән. Менә бер хәзрәт ваазында сөйли бәхет турында, ничәдер 1000 халыктан опрос ясаганнар. Соц опрос ясыйлар бит инде. Синең өчен бәхет нәрсәдә? Бер хәзрәт ваазында сөйли 36% ди җавап биргәннәр ди, минем өчен бәхет ди мәхәббәттә дип. Әлбәттә мәхәббәттә бәхет бар. Но карагыз ди хәзрәт әйтә, мәхәббәт югалса, моның бәхете дә югала икән ди. Ни өчен күп кешеләр, яшьләр, мәсәлән, кай бер кыз белән йөри дә, теге кыз моны ташлый да, бу үз-үзенә кул сала. Ни сәбәпле шулай? Чөнки ул бәхетне мәхәббәттә күргән. Мәхәббәте югалды да икән, моның бәхете дә югалды. Кемдер бәхетне сәламәтлектә күрә. Ничәдер процент әйткән, минем бәхетем ди, сәламәтлектә ди. Да, сәламәтлектә анда бик зур нимәт. Сәламәтлек югалса, без мәчеткә килә алмыйбыз. Без монда ваазны тыңлый алмыйбыз. Безне может күрүзебез дә күрмәскә, колагыбыз да ишетмәскә, без может кроваттан да тора алмаска. Но бәхеттән дә өстенрәк нимәт бар. Бу хидият, тауфик дип нимәте дип атала. Аллаһның юлы. Әгәр кеше сәламәт булмаса да, әгәр дә ул Аллаһ Тәгаләнең юлында булса, Аллаһ Тәгаләне зикр, тасбихлар әйткән булса, намазда булса, ул бәхете аны югалмый шуның белән. Мәсәлән, ул сәламәтлекне югалты икән, Аллаһ Тәгаләне искә төшерә. Намазлар укый, аны бәхете аны белән югалмый. Да күпмедер өлеше аны югала нимәте, но бәхете аны югалмый. Карык Аюб пәйгамбәрнегә. Аллаһ Тәгалә безгә үрнәк итеп, мисал итеп, Коръәндә Аюб пәйгамбәрне мисал итеп китерә. Әйтәләр, Аюб пәйгамбәр 18 ел ди авырткан ди. Ул авыртуы аны безнең кебек түгел. Аның бөтен агъзалар авырткан. Безнең теш авыртса, без күпме түзә алабыз микән? Без сразу аптека барып, или үзебездә дару алабыз да, нәрсә әйтәбез? Обезболивающий чәчәбез. Потому что йоклый алмыйбыз. Йоклый алмыйбыз, шулай бит. Врачка барабыз, давалыйбыз. Моның теше генә түгел, моның бөтен агъзалары авырткан. Аның тәне авырткан.
Ул бай булган беренче вакытта. Аның хезмәтчеләре булган, аның 7 баласы булган, аның хатыны булган. И Аллаһ Тәгалә моңа сынау бирә. Галимнар әйтәләр, байлык булып, бөтен нимәтләр булып, шушы нимәтләрне югалтып ди, сынау авырак ди. Мәсәлән, без мискин икән, и біз ниндидер күпмедер күләмдә югалтабыз малны. Безгә ул алай сизелмәскә дә мөмкин. Но бай кеше байлыкны югалткач, аңар авыр була. Андары сәламәт кеше сәламәтлекне югалткач, аңар бик авыр була. Җиңел түгел. Балалар булып, балаларны югалтса, аңар бик авыр була. Менә, мәсәлән, кайбер кешеләргә, безгә дә сынаулар килә инде, кайбер кешеләргә килә шундый сынаулар, балаларын да югалталар, Алла сакласын, бик зур сынау бу, бик авыр сынау. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу үзенең кулы белән 4 баласын җирлей. Аны нинди гөнаһлары бар, аның гөнаһлары юк. Аллаһ Тәгалә сынау бирде. Аюб пәйгамбәр 7 баласын югалта. Сәламәтлекне югалта. Халык аны куып чыгара. Аның авырту безгә теге ләгер дип, кирер дип. Ул мәҗбүр була шушы җирлектән китәргә үзенең хатыны белән. Кайда яши? Тауда яши, пещерада яши. Хатыны мәҗбүр була аңар ризык алып кайтара, ул чөнки эшли алмый. Ул ризык алып кайта алмый, бер кайда эшли алмый, аны сәламәтлеге юк. 18 ел буе шулай итеп авырта бу. Андары аңар хатыны мөрәҗәгать итә, аңар сорай инде Аллаһ Тәгаләдән дуа дип, Аллаһ Тәгалә бирүче бит, шифаны сорай инде дип. Ул нәрсә дип җавап бирә? Без күпме яшәдек ди рәхәттә? 70 ел ди. Аюб пәйгамбәр тагын 70 ел буе риза була икән, тагын сынауны үтәргә икән. Безгә әзгәнеңне сынау килсә, без уфтанабыз. Ни өчен миңа шундый сынаулар бирде микән Аллаһ Тәгалә? Нинди нәрсәгә микән дип. Аюб пәйгамбәр алып түзгән, әлхәмдүлиллаһ. Biz сынауларга түссәк, безгә күпме була савап беләсезме? Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Хисапсыз саваплар була ди. Хисапсыз саваплар була ди. Аның хисабы юк. Аның хисабы юк. Кыямәт көндә кеше икенче кешегә бик каты көнләшер икән. Теге кешегә бик каты сынаулар килгән. Юл көнләшер, миңа да дөньяда шул хәтле сынаулар булсын инде дип. Но сынауны Аллаһтан сорарга ярамый. Сынауны сорасан Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә сиңа шундый сынауны бирергә мөмкин, син аны түзә алмасын, күтәрә алмасын. Киресенчә кирәк Аллаһ Тәгаләдән җиңеллек сорарга. Җиңеллек сорарга. Аллаһ Тәгалә безгә сынаулар бирмәсен дип сорарга кирәк. Җиңеллек сорарга кирәк. Но сынау килде икән, ул вакытта түзәргә кирәк инде. Сабыр итәргә кирәк. Аны өчен хисапты саваплар була иншаллаһ. Менә оказывается, авырлык килгәч тә, бәла каза килгәч тә, әгәр дә кеше шушы нәрсәне аңлаган булса, ул аны үти алса, моңар әҗирләр була, саваплар була. И ул кеше бәхетне шунда югалтмый, ул бәхетле була иншаллаһ. Андары Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә: "Ва ин тагудду ниъматаллаһи ла тухсуха" ди. Әгәр дә сез Аллаһ Тәгалә биргән нимәтләрне санасагыз, сез санап бетерә алмаячаксыз ди. Санап карыйк нимәтләрне. Бер күз, күпме нимәт бар менә шушы бер күздә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу хадисендә килә, кыямәт көнендә бер кеше килер Аллаһ каршына инде. 500 ел гыйбадәт кылган була бу. 500 ел гыйбадәт. Без күпме гыйбадәт кылабыз микән? Менә кемдер дингә килә, яшьтән килеш. Кемдер дингә килә, пенсия чыккач, 60 яшьтән. 60 яшьтән килсәк тә, без мәсәлән 80гә яшәсәк, 20 ел Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган булабыз. Хәтта син 7 яшьтән намаз укысан да, 80 ел яшәсәң дә, 73 ел ул күп түгел, 500 елдан чагыштырганда. Менә шушы кеше 500 ел Аллаһ Тәгаләгә табынган. Аллаһ Тәгалә әйтер: "Минем рәхмәтем белән җәннәткә кер" дип. Теге кеше әйтер икән: "Юк, минем гамәлләрем белән кер" дип әйтер. Аллаһ Тәгалә кушар үлчәүгә куярга аның гамәлләрен, икенче якка куярга куша аның бер күзен.
Bir күз bütün 500 ел гыйбадәтне баса икән. Biz 500 ел Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылсак та, бер күз өчен Аллаһ Тәгалә түләп бетерә алмыйбыз. Шушы күп нимәт бармы шушы бер күздә икән. Андары Аллаһ Тәгалә аңар әйтер бар җәһәннәмгә кер дигәч, ул үкенер, Аллаһтан гафу сорар, Аллаһ Тәгалә гафу итәр дигән шушы хәдистә килә. Менә шуның өчен безне Аллаһ Тәгалә җомака кертә гамәлләре белән түгел, үзенең рәхмәте белән икән. Әлбәттә без гамәл кылырга тиеш, без гамәл кылабыз, намаз укыйбыз, но аның белән без Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен кәсеп итәбез дигән сүз инде. Җәннәткә керергә ул безнең гамәлләр белән киреп булмый. Аллаһ Тәгалә риза булса гына без анда кирә алабыз иншаллаһ. Андары күпме нимәт бар безнең кулакларыбызда, күпме нимәт бар безнең аякларыбызда. Аллаһ Тәгалә куша шушы нимәтләр өчен шөкер итәргә. Но ул әле сәламәтлек нимәте бу. Бар моннан да өстенрәк нимәт. Беләсезме ни нимәт Аллаһ Тәгалә бирә? Кем әйтә ала? Нинди нимәт бар? Сәламәтлектән дә өстенрәк нимәт. Иң зур нимәт кемгә Аллаһ Тәгалә бирә? Дин. Дөрес әйтәсез. Хидаят, тәүфик. Дин ул хидаят, тәүфик дип атала инде. Хидаят, тәүфик бу Аллаһ Тәгаләнең юлы. Без Аллаһ Тәгаләнең хидаят, тәүфикны сорыйбыз намазда. Ихдина сиротал мустақим дибез. Безне хидаят бир безгә, безнең туры юлга алып бар дип Аллаһ Тәгаләдән һәр вакытта намазда сорыйбыз. Һәр рәкъгатьтә. Фарыз намазны алсак, без сорыйбыз. Ничә рәкъгат фарыз намаз? 17 бугаймы? Оныттым. 17 рәкъгат килә бу фарыз намазда. Бөтен сан. Андары 12 рәкъгат бар безнең суннат намазлар. Андары 3 рәкъгат бар безнең витр ваҗиб намазы. Бөтенсе бергә җыела безнең 32 тапкыр. Көненә без иң киминнән дип әйтәбез 32 мәртәбә Аллаһ Тәгаләнең хидаят, тәүфик сорыйбыз. Безгә Аллаһ Тәгалә намазда постоянно хидаят, тәүфик биреп тора иншаллаһ. Кемгә Аллаһ Тәгалә шушы хидаят, тәүфикны бирә, ул иң зур нимәт алган була Аллаһ Тәгаләдән. Шуның өчен шөкер итегез. Без монда мәчеткә керә алды икән. Кемдер мәчеткә керә алмый бит, шулаймы? Кемдер мәчет белән янәшә яши, но мәчеткә керә алмый. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә кертми. Ул бит Аллаһ Тәгаләнең кулында хидаят. Аллаһ Тәгаләнең кулында бит тәүфик. Аллаһ Тәгалә мәчеткә кешене кертми икән, бу куркыныч әйбер. Бу куркыныч әйбер. Ни өчен куркыныч әйбер? Чөнки үләсебез бар. Аллаһ Тәгаләнең йортында бер тапкыр да булмаган. Бер хәзрәт әйтмешли, менә кеше вафат була бит индеме? Аны юабыз без. Без аны юарга тиеш әлбәттә. Нәрсә алабыз? Гусел алабыз. Кеше гомеренә дә бер тапкыр гусел алмаган билеп карагыз. Аны мәйеткәнәдә или өйдә гусел алындыралар, мәҗбүри иттереп. Бер тапкыр да гусел кылмаган бу. Аллаһ кашына ничек булса ул? Бер тапкыр да гуселсез яшәгән кеше. Тахарат та ала белмәгән кеше. Намазга да басмаган кеше. Бер тапкыр да Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылмаган кеше. Без аны күмәбез. Но Аллаһ кашына ничек җавап бирер микән ул намаз укымагач, ураза тотмагач? Аллаһ Тәгалә әйтми бит инде кешеләрне, җиннәрне бар кылдым гыйбадәт өчен ди. Менә әлхәмдүлилләh без Аллаһ Тәгаләгә хидаят, тәүфик өчен рәхмәтле булырга тиеш. Рәхмәтле булырга тиеш. Рәхмәтле намазны без синеп укырга кирәк. Обычно без намазга басабыз, вакыт җитте. Ни өчен без басабыз? Гунахтан куркып бит инде, шулаймы? Һәр намазны укымасам безгә гунах була дип. Но әгәр дә без намазны көтеп алсак, намазны яратып укысак, бу икенче төрле инде бөтенләй. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу Билалгә әйткән, Билал, әйдә азан әйт, намазда ял итик әле дип. Без намазны ничек укыйбыз? Тиз-тиз намаз укыйбыз да сәлам бирәбез дә. Менә булды инде әлхәмдүлилләh. Теге ничек дип әйтмешли, теге галочка өчен укыйбызмы? Микән теге тиз-тиз генә укырам. Бер хәзрәт әйтмешли, мин яратмыйм ди намазны тиз-тиз әйдә укып алыйк әле дип инде. Кайбер кешеләр намазны да бер хәзрәт әйтмешли, намазны укый,
Но тегендә футбол бара. Намаз вакыты җитте. Гол тегендә хәзер гол итсә, моны бит инде карамыйча кала бит инде хәр. Нишәргә? Бер хәзрәт әйтә, бер кеше ди, телевизорны включать итте ди, каршына намаз укый ди. Двух зайцев вместе ловит инде. Ике куянны бергә тотмакчы була инде. Ул вакытта намаз укыганда син футбол турында уйлыйсың, Аллаһ турында уйламыйсың бит инде. Намазга баскач, безнең йөрәктә булырга тиеш ниндидер Аллаһтан курку хисе. Без бит кем каршына басабыз, Аллаһ каршына басабыз. Менә представим, безне чакырдылар икән, президент янына. Татарстан президент янына дип әйтәбез. Шулаймы? Әле мин Путин әйтмим әле. Без аны каршына баргач, нинди халәттә барабыз, ничек киемне киенәбез, үзебезне нинди халәттә тотабыз без анда. Кем каршына бардык без? Татарстан президент каршысына. Безне Кремльгә чакырсалар, Мәскәүгә мәсәлән, без ул вакытта ничек барабыз? Без намазга басабыз. Кем каршында? Патшаларның патшасы каршына басабыз. Оннан да зурак патша юк, бу Аллаһ Тәгалә бүтән нәрсә белән идара итә бу. Шуның өчен без менә намазга басканда без моны уйларга тиеш, без Аллаһ каршына басабыз бит. Бер китапта язылган сахаба буламы, или табигын буламы, истә түгел, тахарат алганда аның йөзе үзгәргән икән. Аннан сорадылар, нишләп син тахарат алганда синең йөзең үзгәрә? Син белмисеңме ни ди, син кем каршына басам ди. Шулай дип җавап биргән. Обычно без теге автоматически на автомате тахарат алабыз, намазга да басабыз, намазны тиз генә укып бетерәбез. Тәмен сизмичә калабыз. Намазда аның тәме бар. Ул хушук дип атала. Хушукның мәгънәсе намазның иштәлеге, Аллаһ Тәгалә, то есть уйларны кертмичә, Аллаһ турында гына уйлап намазны укып. Алай булдыра алабызмы без? Уйларны кертмичә булдыра алмыйбыз. Сезгә дә уйлар керә, миңа да уйлар керә. Ни өчен керә ул? Мөхәммәд пәйгамбәр сәлам әйтте, шундый шайтан бар ди, аның исеме Хинзаб. Намазга Аллаһу акбар дигәч, тут же килә. Сәлам бирдек, сразу китә. Уйлап карагыз, намазга баскач уйлар төрле килә, әллә кайлардан, әллә ни уйлар керә монда. Ни өчен Аллаһ Тәгалә шушы шайтанны куйды микән? Керәшер өчен. Аллаһ Тәгалә тели безне, карый безне, күпме кеше тырыша Аллаһ юлында, күпме керәшә. Менә иратлар укый, мәсәлән, намазны иде, намаз укыганы өчен бер савап, мәчеттә 27 савап. Менә мәсәлән, кеше нәрсә бар безнең инде, бәрәңге бар дип әйтәбез. Бәрәңгене сатабыз икән идән 10 сумга алып китәләр. Җайлы бит инде, килеп алып китәләр. Мәсәлән, базарда 270 сум тора икән бәрәңге. Кеше кайда сатар микән бәрәңгене? Идән микән, или базарга барыр микән? 27 мәртәбә күбрәк бит тегендә бәясе. Кеше, конечно, тегендә бара инде базарга сатарга. Монда бит инде 10 сумга сатасы килми, тегендә 270 сумга сатасы килә аны. Менә без иратлар мәчеткә килеп намаз укысак, 27 мәртәбә күбрәк була. Аллаһ Тәгалә тели бездән тырышлыкны күрсәтүен. Һәр адым сайын бер савап була, һәр адым сайын бер гынах кими, мәчеткә барган сайын. Без Аллаһ Тәгалә каршында тырышлыкны күрсәтәбез. Мәчеткә килде икән, намазда да кирәк тырышлыкны күрсәтергә. Кирәк мин намазда ял итәргә. Намазда кирәк уй белән тырышлыкны күрсәтергә. Мөхәммәд пәйгамбәр сәлләмә ничек шуша шайтанны куарга, Хинзабны дигәндә, "Аъуду биллаһи минәш шайтанир раҗим" дип, 3 тапкыр сул якка шулай итегез ди. Вакытта шайтан китә. Тагын килә. Икенче тапкыр килгәч, ул вакытта кирәк тырышлык күрсәтергә, уй белән шушы уйны кертмәскә. Ул бик авыр, җиңел түгел.
Шуның өчен без уй килә икән керәшәбез. Һәр вакытта да намазда. Аллаһ кашында без Аллаһны күргән кебек намаз укыйбыз. Ул вакытта без намазны шундый рәвештә укысак, менә монда йөрәккә рәхәтлек киләчәк. Намаздан чыгасы килмәячәк безнең иншаллаһ. Но без намазны ни өчен шулай тиз-тиз укыгач рәхәтлек сизмибез, потому что намазда безнең тырышлык юк. Шуның өчен Мөхәммәд Әмма сәлам әйтте, кемнең намазы дие, уннан бер эше язылыр дие. Кемнең намазы 5тән бер эш кенә язылыр дие. Кемнең намазы ярты гына язылыр дие. Әгәр дә без шушы намазда хушуклыкны 50%-ка хәтта җиткерсәк, намаз эчендә индеме? Безнең намаздан чыгасы килмәячәк. Шу хәлдә рәхәтлекне сизәчәкбез иншаллаһ. Но намазның төрле намазлар бар бит инде безнең. Иртәнге намазы бар, иле намазы бар, икенде намазы бар, акшам намазы бар. Һәр намазда төрлечә була. Иң авыры ул иле намазы. Минем өчен инде, сезнең өчен белмим. Иле намазда авыр уйларны тотарга, үттерде уйлар килә ул вакытта. Потому шул көндез ул вакытта син моңар хәтле төрле эшләр кылдың анда, нәрсәләр карадың, телевизорда карадың, төрле уйлар килә. Иртәнге намазда ул вакытта уйлар әзрәк килә. Ул вакытта тыныч вакыты. Ястү намазда анда төрлечә була инде. Мин үземнән әйтәм инде. Но несмотря на это, бар без намазда тырышырга кирәк иншаллаһ. Тырышкан саен Аллаһ Тәгалә безгә күңелгә рәхәтлек бирә. Савабы бик күп язачак иншаллаһ Тәгалә. Әле армадыгызмы? Ничә күпме вакыт үтте инде? 40 минут үтте. Намазга күпме вакыт бар? 55 var. 4 saat var yani. 4 saat. Ярты саат бар. Ama şey namaza şey. Хәзер 5 минут иншаллаһ и тамамлыйм. Арасыздар инде. Нормально. Кемдер хәзрәт әйтмешли 40 минут ди кеше усылай дитә, 40 минуттан соң авырак уже керә башлый ди. Әй. Дәвам итәбез. Менә бу шөкер буенча. Менә без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә тиеш. Шөкер бар тел белән. Бар шөкер әйтергә була инде гызалар белән. Шөкер итәргә була мал-мөлкәт белән. Мал-мөлкәт белән шөкер итү ул була закат түләү, байлар инде закатын бирәләр. Гышырны бирү. Мәсәлән, бәрәңгедән уннан бер өлешен чыгару. Балдан уннан бер өлешен чыгару. Менә үземнән әйтә алам, мин бит инде умартачы булгач, 10 банкадан 1 банка бирергә җиңел. Но 100 банкадан 10 банка бирергә авыр. Бер мең банка булса бал, 100 банка бирәсе бар. Но бит сиңа Аллаһ Тәгалә бирде бит инде, 100 банка мәсәлән. 90 синдә кала бит инде ул. Менә монда нәфс белән көрәш башлана инде. Менә монда көрәшкәндә син үзеңнең нәфсеңне җиңеп бирәсең. Монда хадистә килгәнчә иң күп савап була. Менә иң күп савап беләсеңме кайчан була? Кайчан син соран, но сораныңны җиңеп бирәсең. Бирәсе килми, но бирәсең, ул вакытта савабы арта. Потому что син көрәшәсең. Ул мал белән генә түгел. Вакытта шулай ук. Вакытта шулай без нинди белән дә эш мәшгулиме? Мәсәлән, тизрәк шушы эшне бетерәсек, намаз вакыты җитте. Без үзебезнең вакытны бүлеп бирәбез намазга, Аллаһка. Менә бу бирәсе килми, но бирәбез, монда савабы күбрәк була. Савабы күбрәк була. Йокыда, мәсәлән, иртәнге намазга да торганда да бит инде йокыдан уянасы бар, торасы бар. Йокы тәмне. Без үзебезнең нәфсебезне җиңеп намазга басабыз. Монда савабы тагын да күбрәк була иншаллаһ. Менә шөкер мал белән бар. Андары агъзалар белән бар. Менә Гыйбадат ва Сами дигән китап бар, беләсез бит инде,
Ахмад Хади Максуди аның авторы. Ул күрәсең татарларның бер галиме булган инде. Дини галим, революция хат яшәгән инде, ялгышмасам. Шул үзенең китабында яза, Гыйбат Исламиядә, безнең тәнебезнең зәкаты бар ди. Тәнебезнең зәкаты ул намаз уку ди. Безнең сәламәтлекнең зәкаты бар ди. Сәламәтлекнең зәкаты ул ураза тоту ди. Ураза тоткач, димәк без сәламәтлектән зәкат чыгарабыз. Өлешен чыгарабыз, Аллаһ ризалыгы өчен. Ураза тотабыз. Намаз укып, үзебезнең тәнебездән өлешен чыгарабыз. Әлхәмдүлиллаһ, Аллаһ ризалыгы өчен. Менә моның өчен була безгә тоже бик күп саваплар иншаллаһ. Шөкер, иң зур шөкер булып тора инде именно Аллаһка буйсыну. Аллаһка буйсынган кеше шөкер итә, Аллаһка буйсынмаган кеше шөкер итми. Галимнар шулай дип әйтәләр. Без ни өчен намаз укыйбыз? Ни өчен ураза тотабыз? Ни өчен хаҗ кылабыз? Аллаһка рәхмәт йөзеннән. Намаз укыган өчен безгә нәрсә була инде дип әйтәбез, мәсәлән. Кемдер әйтергә может. Ураза тотса нәрсә була? Садака бирсә нәрсә була? Икеше садака биреп, тели инде дөньядан Аллаһтан нәрсәләр тели алырга. Бер хәзрәт әйтмешти, 50 сум салада, и уйлый инде Аллаһ аңа все должен бөтен нәрсә биргән инде хәзер. И бирмәсә, инде аптырый нишәп, мин Аллаһ бирмәдем, мин бит садака салдым. И бер хәзрәт әйтмешли, анамый то, что без дөньяга килү белән Аллаһ каршында уже кредитта утырабыз. Шушы күзләрне безгә Аллаһ та бирмәдеме? Бирде. Безнекеме ул күзләр? Безнеке түгел. Аяклар безнекеме? Безнеке түгел. Тән безнекеме? Безнеке түгел. Бу Аллаһ Тәгаләнеке. Әгәр дә әйтсәк тән безнеке дип, Аллаһ нишәпсен без Аллаһ авыртабыз. Тән безнеке булса, без артмас идек, без бит инде үзебезнең тәнебезне ясарык артмасын өчен, артмасын дип. Нишәпсен без Аллаһ үләбез, нишәпсен Аллаһ картаябыз. Юк, тән безнеке түгел, бу Аллаһ Тәгаләнеке. Аллаһ та безгә тәнгә шундый әмер бирә, картая да, авырта да, үлә дә. Бу Аллаһ Тәгаләнеке. Менә без намазга бассак, уразага бассак, иншаллаһ, без Аллаһ Тәгаләгә шөкр иткән булабыз. Иншаллаһ. Как бер хәзрәт тоже вагазда сөйли, Казанда булган мондый хәл. Күптән ел, бер 20 еллык булган инде ул. Бер хатын кыз килгәндә, ялгышмасам 5 сум салган инде садака яшигенә инде. И хәзрәтне чакырган инде, чакырганнар дуа кылырга. Хәзрәт сорый, нәрсә сорый? Теге апа әйтә икән, иҗмахны сорады, җәннәтне ди. Хәзрәт әйтә, сез нәрсә 5 сум белән иҗмахны сатып алмакчы буласызмы ди. Әлбәттә 5 сум салу, 50 сум салу, аны Аллаһ Тәгалә иншаллаһ кабул итәр. Аны әҗерен язар иншаллаһ. Но уйламаска кирәк, мин 50 сум салдым, все, миңа Аллаһ должен инде дип. Юк, должен түгел, без Аллаһка должны. Намаз укыра, ураза тотара, Аллаһ та безгә күп нимәтләр бирде инде. И Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Ва иф тә'әззәнә раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум." И сезнең Раббыгыз хукым кылды ди, әгәр шөкр итсәгез ди, өстәрмен ди нимәтләрне ди. Галимнар әйтә, шөкр итү ул намаз уку, ураза тоту менә бу. Әгәр дә без намазга бассак, ураза тотсак, шөкр итсәк Аллаһ Тәгаләгә, нимәтләрне өсти икән Аллаһ Тәгалә. Ә нимәт нәрсә ул? Без бит инде нимәтне мал, мөлкәт дип күрәбез. Шулай бер кеше байыды, аңа Аллаһ Тәгалә бирде, миңа бирмәде дип уйлыйбыз. Галимнар әйтәләр, мал, мөлкәт ди, ул әле нимәттең ди түбән дәрәҗә. Әле байлыктан, мал, мөлкәттән дә өстенрәк дәрәҗә бар әле нимәтләр. Шушы малның бәрәкәте кирәк бит әле. Что толку син зур йорт салдың, анда йортка кайтасы килми? Что толку син машина белән йөрисең, ал бәрәкәте юк? Синең балаларың бар, балаларында бәрәкәтең юк. Синең семьяң бар, өйгә кайтасы килми. Чөнки Аллаһ бәрәкәт бирмәде. Бәрәкәт ул зур нимәт. Сәламәтлек нимәт. Күңел тынычлыгы нимәт. Менә мәсәлән, бер хәзрәт тоже вагазда сөйли инде. Бер кардаш яна килдем ди, больниска инде. Ул авырта дип әйтәйин. Юк, дөрес әйтмәйм, ялгыштым. Бер инвалид кардаш яна килдем ди, инвалид. То есть ул аварияга эләгеп, инвалид булган, аяклары йөри алмый.
Бу тәрәзәгә карый да ди, кешеләргә кызыга ди. Аяклар юк бит моның. Хәзрәт әйтә, мин моңар шундый сорау бирдем ди. Бу шул сәбәпле намазга баскан күрәсең инде. Авария эләккән, аякларын югалткан, шул сәбәпле намазга баскан. Давай, говорит, представим хәзер. Менә хәзер сиңа бер фәрештә килде икән, Аллаһтан. Сиңа аякларны кире кайтарам дип әйтә. Но взамен синнән хидаятны ала. Тәүфикны ала, ягъни намазны ала, уразаны ала. Син риза буласыңмы шунда? Юк, риза булмыйм ди. Уйлап карасың, менә бу хидаят, тәүфик аякларга караганда өстенрәк нигъмәт икән. Әлхәмдүлилләх. Шуның өчен без сөенергә тиеш, Аллаһ Тәгаләгә шөкр итәргә тиеш. Итан бер хәзрәт бер вагызда сөйли, дөньяда ди 10 миллиардер бар ди, иң бай кешеләр дөньяда. Шунларның берсе ди бар ди, Аллаһ Тәгалә шуңар шул хәле күп нигъмәт биргән. Ул бик бай кеше. Но бер нигъмәтне алган, сәламәтлек нигъмәтне. Ул бәдәрәфкә кичкенә хаҗатын үтәргә кататар аркылы йөри ди. Ул әйтә, бөтен байлыкны биререм ди, шушы кататарны алырга дип әйтә икән. Без әлхәмдүлилләх, без бәдәрәфкә нормаль йөри алабыз. Без шушы кешегә бай кешеләргә караганда кәгазь безгә күбрәк нигъмәт. Менә шушы нигъмәтләрне күрә белергә кирәк, шөкр итә белергә кирәк. Ул вакытта Аллаһ Тәгалә иншаллах нигъмәтләрне үстәр иншаллах. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.